Өфе автобус маршруттарының бере акыллы система белән тәэмин ителде. Уның ярдәмендә һаулык мөмкинлеге сикләнгәннәр өчен уңайлы мөхит булдырылды. Акыллы система ничек эшләй, бүген аш хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз, эфирдә интервью, студияда Гөлсемә Әштанова. Программабызның кунагы Өфе алаһы Калинин районы инвалидтар җәмәгать оешма рәисе Наил Кәримов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Наил Фидиятович, шулай итеп кала маршрутларының бере акыллы система белән тәэмин ителде. Ничегрәк эшләй бу система? Бұл система бір 7-10 автобус маршрутына қойылған. Бұл маршрут бик ұзын, шоға бәйлі. Көп кешеләр бұл маршрутнан қоллана деп айтайым. Популяр. Бүтін қала бойлап өтә шулай бит? Бұл бүтін автоваз тоқталышынан аэропортқа хәтлем бүтін қалаша өтә бұл маршрут. Шоға көрәлі шул маршрутқа қойдылар инде бұл системаны. Бұл система нисек эшләй? Talking City деген кушымта бар. Шул система, шул автобустарды җиһазландырдылар инде. Бұл кушымтаны интернет селтәрләреннән һаулыктар шикләнгән кешеләр интернет селтәреннән күсереп кушымтаны күсереп куярга кирәк. Тукталышка келгенде, мәсәлән, хукырлар, насар кешеләр, пассажирлар дип әйтәм инде. Шул кушымта аша водительгә радио сигнал җибәрә инде. Водитель автобустан килгән сакта тукталышта нинди пассажир торган алдан белә. Әгәр дә ул коляскалы икән, мәсәлән, ул якынрак тукталышка, тротуарга якынрак килеп туктай. Әгәр дә уга физик ярдәм кирәк икән, водитель сыгып пандустын куя, ташлама пандуста урнаштыра һәм пассажирга ярдәм итә кирергә. Әгәр дә хукыр пассажир тора икән, радио маяк кабыда ишек өстеннән һәм пассажир, хукыр пассажир кайсы ишеккә керергә кирәк икән юнәлеште ул белә. Шул ишеккә юнәлә. Ягъни ошо кушымта аша бәйләнеш водитель һәм пассажир арасында туранан-тура бәйләнеш. Туранан-тура бәйләнеш. Һәм шул кушымта аша пассажирлар көтеп торган вакытта нинди маршрут, нинди автобус килгәнен алдан беләләр. Һәм шул водительгә алдан сигнал җибәрәләр. Бұл кушымтаны пассажир үзенең телефонына күсереп ала интернеттан. Интернет аша пассажирлар үзенең телефоннарына, смартфоннарында күсереп куя алалар. Водительләр улар тәэмин ителгәннән. Водительләр шул җиһазландырылган, шу кушымта менән. Бик уңайлы. Бик уңайлы. Бұл хукырдар һәм күҙе насар күргән кешеләр өчен генә түгел, гомумән физик мөмкинлекләре сикләнгән кешеләр өчен. Коляска кемдер хәрәкәттә, улар өчен дә бик уңайлы. Маршруттың ничек йөргәне барыһа күренеп тора инде, ишетелеп тора. Менә уларның колакларынан наушниклар дип әйтәбез. Кемдер наушник аша ишетә. Бұл система ул тәҗрибә үткәндер мөгаен калаларда. Бұл система тәҗрибә үткән, ул менә безнең Өфе калаһында бұл беренче тапкыр бик зур адым эшләнде дип уйлыйм бұл яктан уңайлы мөхит өчен. Бұл системалар Мәскәү калаһында, Санкт-Петербург калаһында кулланыла, һәм безнең күрше республикабызда Татарстанда Казан калаһында ла куллана. Әгәр дә шул үден аклаһа, шул маршруттарда, 7-10 маршрутта бұл системаны инде башка маршруттарга ла индирергә була. Индирәсәктер. Һәм безнең республикабызда башка төбәкләренә ла, башка калаларга ла индирәсәктер. Наил Фидиятович, бына үткән ел ул халык мөмкинлеге сикләнгән кешеләр турында хәстәрлек күрү елы дип игълан ителгәйне. Бұл акыллы системаны индерү димәк ошо елдың һөҗүмчеләренең бере дип әйтергә мөмкин. Һөҗүмчеләрнең бере һәм дәвамы дип әйтәбез инде. Эш тукталмый димәк. Эш тукталмый, без камиллаштырабыз системаны. Камиллаштырабыз. Бұл система кушымта яңартылып тора. Эш алып барыла димәк. Бұл яктан эш алып барыла. Ниндәй үзгәрешләрдә һез хәзер үтенә алыр инегез әлеге вакытта Өфе калаһында булган? Менә һуңгы вакытта менә ошо
үзгәреш дип Иң куанычлы үзгәрешләрнең бере. зур үзгәреш һәм зур адым дип эшләнде дип әйтер идем. Әлегә тиклем бездә тукталышларда транспорт буенча әйтеп үтеп китер идем. Уңайлы мөхит булдырыла һәм умный остановка дип әйтәбез. Акыллы остановка тукталышларында. Онда мәсәлән Хаңгырау кешеләр өчен бик күп эшләр алынып барылды. Менә бегущий строка дип әйтәбез инде. Хаңгырау кешеләр күрәләр, нинди автобус килә, нинди маршрут, вакытын күрәләр. Менә автобуска инеп утыргас, автобус эчендә Йөгереп барышлар. Күрәләр, нинди тукталышка килгән, ул шул укып үзенең тукталышында сыга ала инде. Бынан тыш, автобустарда уңайлы мөхит булдыру буенча. Бындай маршруттарыбыз ешерме фирап буйлап? Менә бүгенге көндә менә ошо маршрутка 15 автобуска йөри. Һәм башка автобустар менә кемдер коляскалы хәрәкәттә, улар өчендә эшләнгән пандуслы автобустар бар. Әмма аларның ешрак булуын теләр шулай бит. Уларның ешрак йөрүләре күбрәк булса, менә һәр автопарк дип әйтәбез инде, автобустар алышынып тора. Иске автобустарды списывайттылар дип әйтәбез инде. Яңа автобустар менә ошо уңайлы мөхит менән ягызландырылган. Кала буйлап хәрәкәт итүгә килгәс, тагыла башка уңайлыктар турында һөйләп китәгез инде. Бuna тротуарга сыгу уңайлыктары, юл аша сыгу, хәрәкәт итү һәм башка яктарда яһәттән нинди эшләр алып барыла? Бuna акыллы остановкалар дип әйтеп киттек бит инде. Ошо тукталыштарда тротуарларның бейеклеген хәзерге көндә менә тәпәшләндерәләр. Бер көндә генә ул эште эшләп булмый. Яйлап кына шул эшләр алып барыла дип әйтеп. Бұл уңайлы мөхит, бұл башкарылган барлык эшләр, улар бары тик физик мөмкинлеге сикләнгән кешеләр өчен генә түгел бит. Шулай бит. Ул яшь әсәйләр өчен бик уңайлы, чөнки улар тоже балалар белән коляскалардан йөри. Менә улы кешеләр, улы яшьтәге кешеләр таякка терәнеп йөриләр бит инде. Улар өчен дә бик уңайлы. Һәм тротуарлардагы, плиткалардагы махсус юллар да шулар шундый уңайлы өчен. Менә закондар үзгәреп тора. Менә бүгенге көндә менә мәсәлән укырдар өчен тактиль плиткалар һәр бөтен ергә лә куелмый. Чөнки бездә климат икенче, кар ява, ул тактиль плиткалар ябыла, кар менән уларны таларту кыен. Шуңа күрә шундый закондар бул яктан йомшартыла дип әйтеп китер. Талаптар бундай катгый түгел инде. Һез шулай ук үзегезнең җәмәгать оешмаһы менән төрле эксперт комиссиясына ингәнһегез. Әлеге вакытта бuna нинди үзгәрешләр индерү мөһим ине дип уйлыйсыз? Менә бүгенге көндә спорт объектлары, чөнки безнең яшьләр яшь солдаттар дип әйтәм инде. Ягырларыбыз, ветераннарыбыз кайта махсус операциянан, хәрби операциянан улар өчен менә ошо күп уңайлыктар булдырырга кирәк дип әйтәм инде. Улар өчен ниндидер саралар үткәреләме? Уларда буна бүгенге тыныс тормышка көйләү, өйрәтү яңынан яшәргә шул яһәттә. Менә безнең паралимпиада чемпионы Ирик Айратович Зарипов менә ул безнең яугирлар белән Хантый Мансийскдан кисәгенә кайттылар. Медальләр күп алып кайттылар. Соңгы ярыш буенча инде. Уларды бик матур дип кисәгә каршыланнар. Ирик Айратович уларды нисегенде поддержал дип әйтәбез инде. Әйдәп йөрүсе булды шулай бит. Бындай сараларның үзенең әһәмияте бар димәк. Бар. Ул бул саралар башка безнең яугирләребез өчен дә һәм яугирләр генә түгел, яшьләр өчен дә өлгү булып тора инде.
безнең яшьләр, безнең кешеләр һәм һаулыктагы сикләнгән кешеләр спорт белән шөгыльләнүдә өчен. Без һезнең белән тапшыру башында әйтә биргәйнек, үткән елда халык мөмкинлеге сикләнгәннәр турында хәстәрлек күрү елы дип, уның эшләре артабанда дәвам итү өчен нимә мөһим? Буны тамашачыларга бәлки әйтер сүзләрегез, теләкләрегез бардыр. Әйтеп китернем, ул елда күп нимәләр эшләнде, дип әйтермен, барыны да әйтеп үтеп булмас. Әгәр дә бик, ул туктап калманы, һаман шул дәвам итә инде шул эшләр. Нинди безнең максаттар куелган, шул эшләр үтәленеп бара, эшләнеп тора. Бул дәвам итә, тукталмай. Зур рәхмәт әйткән кемегез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, уңайлы мөхит булдыру турында Өфе калаһы Калинин районы инвалидтар оешмаһы җитәкчесе Наил Кәримов мәһәйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.